Ике ел вакыт кичкәннән соң, Фиргавен бер төш күрде. Иртән аның бөтен җаны-рухы тынычсыз иде. Ул, чапкыннар җибәреп, Мисырның барлык акыл ияләрен, тәгъбирчеләрне чакыртып алды һәм аларга үзенең күргән төшләрен сөйләп бирде. Ләкин аңа төшләренең мәгънәсен юрардай кеше табылмады. Шулчак баш шәрабчы, сүз сорап, фиргавенгә әйтте, Мин бүген үткәндәге гөнаһымны хәтергә алырга мәҗбүрмен, диде. Без колларына ачуы чыгып, фиргавен мине һәм баш икмәкчене җан сакчылар башлыгы йортындагы зинданга яптырган иде. Бер үк төнне без икебез дә, мин дә, ул да, һәркайсыбыз үзенә аерым мәгънәдәге төш күрдек. Зинданда безнең белән бергә җан сакчылар башлыгының кол хезмәтчесе, бер гыйбри егет утыра иде. Без күргән төшләребезне аңа сөйләдек, һәм ул һәркайсыбызның төшен үзенчә юрап бирде. Аның юраганнары барысы да дөрескә чыкты. Мин әүвәлге хезмәтемә кайтарылдым, ә теге икмәкче дарга асылды. Фиргавен, Йосыфны тизлек белән зинданнан чыгарып, аны үз янына китертте. Сакал чәчен алдырып киемен алыштыргач, Йосыф фиргавен хозурына килде. Фиргавен аңа болай диде, Мин бер төш күрдем, әмма аны юрап аңлатырдай кеше юк. Ә синең турыда төшләрне ишетүгә үк юрый белә, диләр. Фиргавен үзе күргән төшне Йосыфка сөйләп бирде. Төшемдә мин Нил елгасы ярында басып торам, имеш. Менә, елга суыннан көр симез бәдәнле җиде сыер чыкты да яр буе камышлыгында утлап йөри башлады. Ул да булмады, алар артыннан судан янә җиде сыер чыкты. Болары, гәүдәгә бик тә арык-ябык сыерлар иде. Андый алама сыерларны Мисыр җирендә минем бөтенләй күргәнем дә юк иде. Аннан тагын бер төш күрдем. Имеш, бер сабактан тук симез орлыклы җиде башак үсеп чыкты. Ләкин менә шуның артыннан ук арык, ач орлыклы, көнчыгыш җилләреннән тәмам куырылып беткән янә җиде башак үсеп чыкты да, тук, симез орлыклы җиде башакны кабып йотты. Мин бу төшне тәгъбирчеләргә сөйләсәм дә, мәгънәсен аңлатучы булмады. Шулай, бөтен Мисыр җирендә җиде ел бөек муллык чоры булачак. Аннан соң җиде еллык кытлык чоры башланачак, һәм Мисыр иле тәмам бөлгенлеккә төшеп, элекке муллык еллары онытылачак. Төшнең фиргавенгә ике тапкыр кабатлануы исә Аллаһының әмере хак булуны күрсәтә, тиздән ул аны гамәлгә ашырачак. Йосыфка исә фиргавен, Аллаһы сиңа боларның һәммәсен ачып биргән икән, димәк, синдәй зирәк акыллы адәм бүтән юктыр, диде. Менә мин сине бөтен Мисыр җирләре өстеннән идарәче итеп куям, дип сүзен бетерде фиргавен. Шулай дип фиргавен, үзенең бармагыннан мөһер йөзеген салып, аны Йосыфның бармагына кигезде. Аңа нәфис җитеннән тегелгән киемнәр бирде, муенына алтын чылбыр муенса такты. Җиде ел муллык чорында туфракка чәчелгән һәр орлык бөртегеннән куш учлап уңыш алынды. Тупланган ашлык диңгез комыдай шулкадәр күп иде ки, ахырда Йосыф аның исәбен үк югалтты. Ниһаять, Мисыр җирләрендә җиде ел дәвам иткән муллык чоры тәмам булды. Йосыф юраганча, алмашка җиде еллык кытлык чоры килде. Бөтен мәмләкәтләрдә ачлык хөкем сөрде. Ә Мисырның барлык төбәкләрендә әле азык-төлек бар иде. Ләкин тора-бара Мисыр төбәкләрендә дә ачлык башланды, һәм халык, икмәк даулап, фиргавенгә фөрьяд итте. Фиргавен барлык мисырлыларга, Йосыф янына барыгыз, ул нәрсә әйтсә, шулай эшләгез, дип киңәш кылды. Менә бөтен илләрдән кешеләр Йосыфтан икмәк сатып алырга Мисырга агыла башлады. Чөнки ачлык афәте бөтен җир йөзен каплап алган иде. Мисырга икмәк сатып алырга килүчеләр арасында әнә шулай Исраилнең угыллары да бар иде. Чөнки Кәнган җирендә дә ачлык хөкем сөрә иде. Йосыф үзенең агаларын бер күрүдә үк таныды, әмма таныганлыгын сиздермәде һәм алар белән бик кырыс сөйләште. Сорады, Сез кайдан килдегез? диде. Тегеләр, Без Канган җиреннән, икмәк сатып алырга килдек, диделәр. Йосыф үзе агаларын таныса да, тегеләр аны танымадылар. Йосыф, агалары турында төшендә күргәннәрне хәтеренә төшереп, аларга, Сез шымчылар, сез монда мәмләкәтнең шәрә урыннарын карарга килгәнсез, диде. Юк, әфәндебез, диделәр кардәшләре, без синең колларың монда икмәк сатып алырга дип килдек. Без, бер ата балалары, намуслы кешеләр, без колларыңның беркайчан шымчылык иткәннәре юк. Әйтәм бит, сез монда шымчы булып килгәнсез, дип кабатлады Йосыф. Шуңа күрә сез сынау үтәргә тиеш. Фиргавеннең гомере белән ант итәм, кече энегез монда китерелгәнгә кадәр сез моннан беркая да китә алмаячаксыз. Әгәр намуслы кешеләр икәнсез, арагыздан кем дә булса берегез тотык булып монда калсын, ә башкаларыгыз ачлыктан иза чиккән гаиләләрегез өчен моннан икмәк алып китәр. Ә инде сүзегезнең хаклыгын исбатларга һәм үлемнән котылып калырга теләсәгез, кече энегезне минем хозурыма китерегез. Кардәшләр күнделәр. Йосыф белән тылмач аша аралашканга, кардәшләр хәзер Йосыфның тыңлап-аңлап торганын белмәделәр. Төн кунарга туктаган җирдә кардәшләрнең берсе, ишәгенә азык бирү өчен капчыгын чиште һәм, капчык авызында ук үзенең икмәк сатып алганда түләгән көмеш акчаларын күреп, кардәшләренә, Менә, минем көмешем үземә кире кайтты, капчыгымның авызында ята, диде. Курку-аптыраудан һәммәсенең йөрәге кысылып килде. Тетрәнә-тетрәнә алар бер-беренә, Аллаһының безгә күрсәткән бу хикмәтләре нәрсәне аңлата икән? диештеләр. Кәнган җиренә, Якуб янына кайткач, алар үз башларыннан үткән барлык бу хәлләрне аталарына сөйләп бирделәр. Ул мәмләкәтнең хуҗасы булган кеше безнең белән бик кырыс сөйләште, диделәр. Ул безне бу илдә шымчылык итәргә килгән кешеләр дип кабул итте. Исраил, ата кеше, угылларына әйтте, Хәлләр шундый икән, сез болай эшләгез. Юл капчыкларыгызга салып, ул кешегә күчтәнәчкә үз җиребез җимешләреннән бераз бәлзәм, бераз бал, хуш исле сумала майлар, ладан, пестә һәм бадәм чикләвеге кебек бүләкләр алып барыгыз. Ярар, энегезне дә үзегез белән алып, ул адәмнең хозурына тагын бер барып күренегез. Кадир Алла ул адәмнең күңелендә рәхим-шәфкать уятсын да, анда тоткарланган кардәшегезне дә, Беньяминне дә ул адәм сезнең белән бергә кире кайтарып җибәрсен иде. Инде миңа балаларымнан мәхрүм калырга язган икән, нишләмәк, язмышым шулдыр. Якубның угыллары, әлеге бүләкләрне төяп һәм кулларына икеләтә күбрәк көмеш акча алып, Беньямин белән бергә Мисырга таба юл чыктылар һәм Мисырга барып җиткәч, Йосыф хозурына килделәр. Йосыф кайткач, алар аның янына керделәр һәм, башларын җиргә кадәр иеп, алып килгән бүләкләрне Йосыфка тапшырдылар. Кардәшләреннән хәл-әхвәл белешкәннән соң, Йосыф, Сез сөйләгән карт әтиегез исән-иминме, сәламәт яшиме әле? дип сорады. Атабыз, синең колың, сау-сәламәт, исән-имин яши, дип җавап бирделәр Йосыфның кардәшләре һәм, сәҗдәгә китеп, башларын җиргә ордылар. Күзләрен йөртеп һәм үзенең бертуган энесенә, әнисенең төпчек угылы Беньямингә тукталып, Йосыф, Сез миңа сөйләгән кече энегез шушымы инде? дип сорады. Аннары өстәп, И угылым, Аллаһы сиңа карата миһербанлы булсын, диде. Миңа якынрак килегез, диде Йосыф. Кардәшләре якынлашкач, Сезнең тарафтан Мисырга сатылган Йосыф мин, дип өстәде. Ләкин мине монда сатып җибәрүегез өчен хәсрәт чигеп, үкенеп газапланмагыз. Чөнки сез инсаннарның гомерләрен саклап калу өчен Аллаһы мине монда сездән алданрак күндерде. Җир йөзендә инде менә ике ел кытлык хөкем сөрә. Алда тагы биш елы бар. Ул биш ел эчендә чәчү дә, уру да булмаячак. Аллаһы, сезнең нәсел-токымнарыгызны җир йөзендә калдырыр өчен һәм җаннарыгызны бөек афәттән йолып алыр өчен, алдан ук күндерде мине монда. Димәк, мине монда җибәрүче сез түгел, ә Аллаһыдыр. Аллаһы мине монда фиргавенгә киңәшче ата, аның бөтен ил-йорты белән идарә итүче хуҗа, бөтен Мисыр мәмләкәте җирләренә хөкемдар итеп кылды. Тизрәк атам янына кайтыгыз да, аңа, Угылың Йосыф болай диде, Аллаһы мине бөтен Мисыр мәмләкәте җирләренә хөкемдар кылды. Вакытны сузмыйча, яныма килеп җит. Йортың, гаиләң белмәсен өчен мин барысын эшләрмен. Сине монда карап ризыкландырып торырмын. Чөнки әле тагын биш ел кытлык дәвам итәчәк, диегез. Угыллары аңа Йосыфның бөтен әйткән сүзләрен кабатлап аңлатырга тырыштылар. Бары шуннан соң һәм үзен Мисырга алып китәр өчен Йосыф җибәргән арбаларны күргәч кенә, аталары Якубка җан керде. Соңрак Йосыф үзе, аның барча ир туганнары һәм әлеге буынның барлык кешеләре дә үлеп бетә.